Җәмәгать, туган татар телебез бетеп бара. Мин менә 1,5 ай дәверендә Екатеринбург шәһәрендә булдым. Оренбург шәһәрендә, Төстүбә, урысча Соль-Илецк авылларда, Леневка дигән, Буранная, Покровка, Троицк, Ивановка. Ну, кайдадыр татар инде юк, калмаган. Кайдадыр, мәсәлән, Оренбург шәһәренә ул. Яри әле менә энем теге аш уздырган иде, садака дип атыйлар. Анда инде Оренбургның читендә, Оренбур янында авыл, шунда Коран укытты, анда татарлар җыйналды. Бездә менә, мәсәлән, кияү Казахстаннан ул килде. Ул инде вакытында әйткән иде. Хәзер дә шул, һаман шул әйтәләр, урысча пластинкасы шул. Анда миңа кайгырып әйткән, менә без балаларым, аның теге минем апамның кызына өйләнгән инде ул. Балаларым ди. Үз телендә сөйләшәсе килми. Мин аларга әйттем, казакча сөйләшәсе килмәсәгез, ичмасам татарча сөйләшегез дип. Ну, алар барыбер кабул итмәгәннәр, моны тәкъдименме, үтенеченме, урысча гел сөйләшәләр ди. Әле мин вакытында ул теге берсе Талгат дигән, аны берсе Талгат, берсе Талап, берсе Бахытгүл дигән, шунда Талапнымы, Талгатны яшьрәк әйе сораган идем. Руң ни дип, анан Казакта бар шундый. Мин һәр чакта теге белеп торам. Я бездә тама, шул безне белән ничек әйтә. Бераз инде аларның кешеләре без белән, кешеләр белән, мин туганнар белән туган булды инде. Сораган идем, бу шаяртып миңа. Руң не дисәм, нинди, ягъни Mail.ru дип мазаклады да куйды. Менә шулай үсәләр. Алар инде дәүләте бар, дәүләтендә бәләнбай миллион кешесе бар. Инде хәзер 20 миллион якынга җитте дәүләтләре. Анда инде урыс әйтә, воленс, неволенс, шун кебек теләмәсәң дә кулланырсың, чөнки дәүләт теле булганга күрә. Ә бездә юк, кызганычка каршы. Татарстанда да әле менә мин каналларны кайтып ачкан идем. Берничә вакыт, берничә каналда күрдем инде татарча сөйләшкәннәрен. Анда да аптырап торам. Элек без менә, мәсәлән, колхозлар җитәкчеләре, мәсәлән, авылларда җитәкчеләр, районнар җитәкче, алар гел чын нәрсә инде, саф татар районнары дип, шуларны мин тыңлап, бераз телне өйрәнә идем. Хәзер, минемчә, алар миннән өйрәнергә тиеш, чөнки мин тырышам татарча сөйләшергә, ә алар өч сүзгә берсен урысча кыстырып җибәрәләр. Ул гади кеше яр яңаларга була, ә җитәкче бит алар башлы кешене куерга тырышалар. Ул башлы кеше инде үзен туган тел белмәгәч, ул анда авылында идарә итә, районда идарә итә, авылларга барып сөйләшә. Нинди телдә сөйләшә икән? Әгәр дә ул туган телендә сөйләшкән булса, минемчә, татар телен белер иде тулысынча. Инде ул әллә урысча сөйләшә алар белән. Әле менә Оренбург өлкәсендә сокланып миңа сөйләделәр. Рустам Нургали улы безнең җитәкчебезне тыңлаганнар да шуны нәрсә дип инде әйткән шунда берәүенә, татарча белмисеңме әллә дип. Алар әни мәрхүм әйтәдер, күтнә дә элми. Шун кебек кемдер күтнә дә элми менә. Шуңа күрә ул җитәкче безнең әйткән иде аларга. Шулай хәзер бераз күңелсезләнеп. Инде теге элек шул әйтәм бит, татар хатыннары миңа видео төшергәнгә акча китерәме, акча китерәме? Шуның кебек күбесе шул тик әгәр дә ул акча э, татар телендә сөйләшкән өчен бер тиен бирсәләр дә, бәлки тотынырлар иде саф татар телендә сөйләшергә. Шул тик акчага чукынып беткәннәр. Инде ачуланмасыннар, кемдер бүтән дин кешеләре. Мин болай инде э, шулай бездә шундый сүз сүз куллана, бер дә аны э, э, гаепләп урыс әйтә, негатив юк монда, болай гына тик әйтәләр инде. Ул теге аңласыннар. Дөрес. Шуны нәрсә әйтеп килә? Кирәкми ул туган тел. Тамак ошатмый бит. Тамак туйдырмый. Әйе. Ә соңыннан баралар чит илләргә, төрки дәүләтләргә. Анда татар телен белмәгән күрә аларны аңламыйлар. Бүтән телләрне алар белмиләр. Төрки телләрен. Соңыннан инде теге беләкнеме тешләр идең, әмма сузылып җитеп булмый инде. Куси лок ничә әйтәләр инде. Близок локоть, а, а, а не укусишь ты. Ну, не укусишь ты. Шуның кебек терсәкләрен тешләр иде. Якын булса тешләп булмый шуның кебек телне. Ул бер мизгелдә өйрәнеп булмый. Менә мин хатта авылдаш безнең киткәннәр Оренбур читендә, Оренбур авылларына шунда янында Анда авылдашлар, урыслар белән сөйләшеп утырам. Шул татар теле хакында мин әйтәм. Алар бит белми. Менә инглиз телен өйрәнергә тырышалар. Ничәдер яшьтән соң. Ә яшь чагында татар телен өйрәнсә, анда төрле Ж, Ö, Ü, Һ, Ң хатта. Алар митинг дип әйтә бездә. Митинг түгел, очрашу. Митинг, мәсәлән, бездә журналист факультеты булды университетта анда алман телен өйрәткәннәр иде бер кыз инде алтын медаль алса алган булса да аны карамастан Uber урынына Юбер дип әйтәдер, ә миңа бик телем киләдер, чөнки татар телендә Ü бар, Ö бар, Ә бар, Һ бар. Алар шул тыңы да бар хатта. Алар теге митинг дип инглизчә әйтәләр. Ул бигрәк тә инглиз телендә Шул урысча әйтмешли произношение шунардан тора ул. Җәмәгать шуны тамамлыйм мин. Бәл кайсы вакытта менә шул тел ватып ярты сәгать сөйлисең, ә синең нәрсә хезмәт эш җимешең халыкның ваемсызлыгы аркасында чүпкә китә. Шуңа күрә мин аларны кыска-кыска кыска итеп, әле теге суны эчкәндә дә аздан-аздан эчсәң, ул Кеше сусаганы бетә, ә күп эчсә, эшкәртелми, туп-туры чыга да китә. Шуңа күрә мин менә шушыны кыска иттем. Тагы карыйм, халык кызыксына булса, я хәр соңрак вакыт булса, шушы теманы дәвам итермен. Ә хәзергә игътибарыгыз өчен рәхмәт. Чын татар булыгыз. Беркайчан да җиркәнмәгез, оялмагыз. Безнең халкыбыз даны, данлы. Аның турында хатта менә бу узган җәйдә, а, бу кыз, көз көне булдымы, БРИКСта ничек килеп, татар чәкчәген авыз итеп дөньяда күрсәттеләр. Безнең инде халкыбыз мескен булып йөрмәскә тиеш. Сау булыгыз. Ә, миңа теге юлны теге ягына чыгам бит. Анда бәлки дәвам итермен тагы. Икенче чыгарылышын.